Сәлеметсіз, құрметті тамашашылар, құрметті қонақтар. Менің есімім Илшат Исхаков, демек, мен юморист 3-ші сезон проектінің келесі тапшыруы. Біздің проектқа яш юмористлар келіп, өздерінің күшлерін сыный. Жюри ағзалары ең кішісін сайлап, белгілі хамда жеңушіге 30 000 сум ақша бүләкке. Енді, әлбәтті, тапшыруымызды башлап жібер алдынан өзіміздің рәхмәтләребезне білдірәсібіз келе. Бұл проект алар болмаса болмас еді, хамда біздің рәхмәтләребез Татнефть Хайрия фондына. Шулай ук Мунша ташы татар эстрада театрына. Flint Production компаниясына. Хамда біздің сәхнәгә, ол да болса театрны Булаки театрына. Құрметті тамашашылар, енді келесі тапшыруда біздің ойыншылар бик матур өздерінің шығышларын ясадылар. Хамда бұл этапқа ұздылар, хам бүгінгі этап ол шундайрақ импровизация деп аталар. Әрбір ойыншы сәхнәгә шығып, өзінің нендейдер тарихын сілерге тиеш. Тарихны сөйлеген вақытта мен аларға нендейдер сөздер көрсетем. Алар өздерінің тарихларын шушы сөз белән бәйләп, тарихларын дәвам итәргә тиеш. Иң мөһиме, тарих қызық булырга тиеш. Инде біз башлап жібер алдынан біздің жюри ағзалары белән танышып кетик. Біздің проектыбызның дусты. Бірінші, икенче сезонда һәр вакытта да инде катнашып баручы, инде бөтен проектның бөтен әйберендә белүче, яшь талантлы җырчы, Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасихов. Эстрадамыздың алтын тавышы, аның исенә карасаң җитди дип уйласаң да, әмма ләкин җаны белән ул һәр вакытта юморист. Хәтта сәхнә артында кем килгәнен белеп була. Ни өчен дигәндә, бездә бүген кунакта Татарстаннан казанган артисты Филүс Кахиров. Мин юморист проектының патшасы, жюри әгъзаларының рәисе, легенда, юморист, популяр артист Гамил Асхадуллах. Мунша ташы татар эстрада театрының җитәкчесе. Инде без тапшыруыбызны башларга әзер һәм дә сәхнәгә беренче конкурсантыбызны чакырабыз. Каршы алыгыз, Мәскәү егете Динар Саляхов. Барыгызга хәерле көн, исәнмесез? Менә теге мин шулай итеп берәр тарих сөйләргә тиешмен. Һәм ерак китмичә менә Бірінші этапта болған хәліне сөйлейсім келе. Келдім міне мен тапшыруына, сөйлей башладым, қараған ем жюриларға отыралар. Мен айтам, алла, бұларға нешік сөйлерге мекен. Қауша біттім, бүтін материалны шаян деп білген едім, шаян түгіл екен, шаян, ой, ғафу, ярай. Міне шылай тұрып сөйлей башладым, қарайым жюриларға отдача жоқ, еймі? Отдача, мен айтам, нештергесің, нешік міне бүтін материалны сөйлерге. Тегесі келген сабазға барон, хатының ертіп кім әлі ол? Булат. Келген ұтыралар екісі. Ұтыралар. Мен баянатқа білмем dey, тегесі айды. Сауазда кешеті. Әзірек пасерез дейді, Динар dey. Мен айтам, бәтті баш, мен айтам, түшіп қаламын ді. Ярай, тегінде юрей. Сәхне артында, мені қарайсың, қап-қараңғы. Мен айтам, нәрсесің бұл? Барған едім, ояғына басқан едім, суқыр тышқан екен. Суқыр тышқан түгілін, әнетігінде оператор отыра. Есімігіз ешік сіздің? Аңын ашылды. В общем, шулай давам ете. Но енді біз мұнда жиылғамыз. Мына бүгін меңа рахат прямо, мына отырып біле сөйлесе келе. Не үшін дегенде, мына емі, прямо қарайсың. Мына Раяз, Филүс. Аларда мына мұң бар. Міне шуңа көрі, рахмет сіздің мұңығыз үшін, ярай ма, Филүс? Хаминде Гамил абай, сіз бетінде юморный ұстасы шуңа. Нәрсе? Сарымсақ ұшадың? Шуның білен менің шығышым тамам, ұтырмағы саптырап, 15 минут антракт. Бигзу рахмет, Динар Саляхов. Менә Динар бик матурна өзінің шығышын ясады, дәрістен дә бик ауыр сөздер күрсәтәсің, һәм шушы сүз белән бәйләп дәвам итәргә бик ауыр. Менә жюри ағзаларына үзләреннән сырыйгал, ничегрәк, ошадымы, ошамадымы, нинди фикерләр, Раяз Фасихов? Миңа бик ошады, чөнки әйтергә кирәк. Беренчедән Мәскәүдән килгән җегет,
Мен әлі әйтем, неше керек татарша сөйлешер ме екен деген, шундай фамилия матур сөйлеше. Һәм юмор хисе дә бар да, экспромт бит ул бик авыр жанр ул. Анда бит син менә шаян сүзен күрсәткәч ул гомумән аптырап китте. Шаян дигән сүзне белмәдем икән соң, шаянга әйләндереп ничектер чыгып китте. Шаян бит инде безнең әйтәм бит, без үскәндә шаян дигән журнал бар иде. Шаян журналы бар, крокодил, шаян. Кызык мәзәкләр, ниләр аны инде беренче укыр өчен без 4 малай шулай сушып бетә торган идем. Мин беренче укыйм. Миңа ошады. Шәп. Филус Кахиров. Миңа да ошады. Менә Раязның сүзләренә кушылып, ул чыннан да импровизация ул көчле бер анда чыннан менә әгәр дә сиңа әйдә мәзәк сөйлә дисәләр, любой жердә. Инде радиодамы, телевидениедәме, аны сөйләп булмый, аны тиз генә китереп чыгып булмый. Ул теге үзеннән үзе барырга тиеш инде әлбәттә. Ләкин монда менә сүзләргә карап, сүзне күрә дә һәм шунда ук бәйләп китерә кирәк. Бу бик авыр жанр. Ләкин Динар ничек тә булса үз эшен дөрес эшләде. Юк, Филис, менә сине белеп бит, сиңа бит мәзәк сөйлә дигәч, син бит мәзәкне шунда ук уйлап чыгарасың. Шундый кеше бит син. Төрле чак була, кайчагында югалып та каласың. Шулай, әйме? Бик авыр жанр. Бик зур рәхмәт. Гамил абый Асхадулла. Инде ул төп белгеч, ул инде андый жанрларны үткән кеше. Сезгә сүз. Мен Динарны беренче монда кергәч күрдем дә, мин аны Татарстан бер юлы юк булмаган бер авылда фирмада бузау карап үскән малай дип уйладым. Мәскәү егете тиз түгел. Гел уйламадым. Үзебезнекен дип әйтәм. Үзебезнең малай инде каядыр йөргән, менә чыгып сөйли башлагач, чынлап та кешедә импровизация бар. Юмористның вообще сәхнәдә юмор сөйләгәндә импровизация ул иң кирәк әйбер. Иң кирәк әйберләрнең берсе һәм менә тоташтырып китү, аны кисәк кенә күрсәткәннән соң. Динар аны җиңеп чыгалды дип әйтәм инде. Аннан соң бер моменты булды, менә моң турында әйтте бит ул. Җегетләргә җырчы икәнен белә бит, миңа матур итеп карап куйды. Менә шул карау миңа бик ошады ул, чөнки ул аны белән күрсәтте, что Илем Фрида ике уста җырчы не утырасың. Аннан соң бәйләп китте ул йомшартып кына. Һәм дә Молодец, Динар. актерлык ыстагы да шәп. Шәп бит инде осталыгы шәп. Бик зур рәхмәт. Динарга уңышлар телибез. Без сәхнәгә киләсе конкурсантыбызны чакырабыз. Каршы алыгыз. Алексеевскийдан килеп җиткән егетебез Дмитрий Баранов. Сәлам дуслар, Дмитрий Баранов, Красный Баран авылыннан. Бер көнне өйдә ятам, әйтәм, күңел концерт тели. Киттем Киргиз Миякәгә Фирдусның концертына. Билетлар алдым да, барам. Автобуста. Карыйм, юлда дустыгым тора. Әйтәм, апа җаным, дустыгым нәрсә ул? Әй, белмим инде, иске сүз ул, мин дә белмим, башны катырма ди. Килеп җиттек, кирдем, әйтәм. Шоу көтелә Фирдус, энергия, дәрт. Кыш теле тык стенада тык, а Фирдус чыкмай Фирдус. Әйтәм, нәрсәсең бу? Инде бит менә бит инде кыш теле тыкылды бит инде. Юк, чыкмай. Бабасыр мен әйтәм, Фирдус бабасыр син. Onun хәлі бабасыр болып буламысың әйтәм, Фирдус. Кырбараннан хәтле килдем бит инде, утырам, көтәм бит инде әйтәм. Әйдәгез инде, башлагыз инде, кая биючеләрегез, давай, инструменталлар чыгыз да, бер ике эш, әйтәм, башлыйбыз, все, бийбез, дөберләтәбез. Хәзер карасам, администраторы Ташбака кебек әкрен генә чыгып килә сәхнәгә. Әкрен генә Ташбака кебек. Әйтәм, булай әкрен генә чыккач, нәрсәдер булган. Су басты ди. Мен әйтәм, туктагыз, ничек су басты? Гыйнвар айында мен әйтәм, ничек су басты? Не переживайте. Без Башкирияда, бездә Башкирияда гыйнварда да су басырга мөмкин ди. Әгәр дә истән кушсалар. Дуслар, шуның белән кайтып киттем инде мен. Мен әйтәм, бәлки 12-та булса да безнең Фирдус абыйның концертын ала бирсә карарбыз. Рахмәт! Дмитрий Баранов! Кеш алкышлар. Миңа бик ошады. Менә сезгә карагач та килеп тордыгыз, елмайдыгыз. Менә ничегрәк, Филус? Миңа бик ошады. Бигрәк тә беренче сүз белән, дустыгым белән. Әле синең концерт турында сүз баргач. Юк, отыгыз. Беренче сәлам Кыргыз Миякәгә киткән Алексеевскийдан диген.
Уйлап табара керек бит әле аны. Фирдус Тимаевның концерты дип. Анан соң достыган. Мен әйтәм, нәрсә дип уйлап табарым әйтәм. Сүзне үзгәртер микән теге не кебек, Динар кебек шаян белән шаянга алыштырыр микән достыган. Улар туры кайда, үзе дә белмим дигән сүзне ничектер бәйләде дә чыгарды. Шуңа күрә, юк, югалып кала торган егет түгел. Шуңа күрә сәхнәдә тәҗрибәсе бар икәнен күренеп тора. Шуңа күрә киләчәктә уңышлар гына телим. Рәхмәт. Без рәхәтләнеп килдек. Рәхмәт, Раяз. Yok, şundan da kuşlam, Dostağan bilem iken, Aleksiyevskiy rayonu bit Mişerler rayonu, Dostağan bit Mişerler tuzu. Çumeş degenden ata bitinde tege. Ben özüm de bir lektim tege munçada. Dostağan'ı alıp bir evler, anlamışlar oturam. Dostağan demişler, nindi metem Dostağan, nindi Dostağan barsınız deyin, kimni alıp berim deyip oturam, özümden qırayıp. Şulu vaqtagına, mene tümez, Dostağan tümez bulasın içeri. Şuna göre, bik yaxşı, qış tili тоже bitminde, qış tili rizq bilsin, qış tili tak etedi, qış tili, ben aytem nerseydi bu. Super şuna göre, evet. Бик зур рәхмәт. Гамил абый. Менә безнең проектның тағы бір шундый ягы бар, ул менә татар телен үстерүдә катнашу теләгедә бит әле менә шуңа күрә анда матур сүзләр чыга, яшьләр күп саңламый аны чираттагы Достаган, менә Бабасыр. Бабасыр инде аны беләләр. Әйтик кыш телен ул менә аны сәгать тибрәк үзенчә күчерде инде. Менә бу җегет үзенчә юлын тапты, энергия итеп сөйләде һәм монда подтекст ята үзенең менә шушы эстрадага, Фирдуска карата үзенең Филүскә. Филүскәгә. Фирдус икенче кеше. Икенче. Фирдус турында сөйләде. Фирдус турында. Мин бит Филүс турында сөйләп торам. Ул бит инде менә Фирдусны да күтәрде ниндидер рамкага һәм менә шундый юк кына әйберләрдән проблема ясаган кешеләрдән дә күле булды, чөнки монда аның Евгений бит әлемизме? Диме. Диме. Дименең нидә сатира ята, сатира булган юмор шаярту ул уже яхшы дигән. Уже шәп. Рәхмәт. Дмитрийга инде без уңышлар теләп калабыз. Дмитрий бик матур чыгыш ясады. Ә инде безнең киләсе конкурсантыбыз менә юмористлар арасында егетләрнә түгел, кызлар да бар. Һәм менә шушы икенче этапка узган беренче кызыбызны чакырабыз. Каршы алыйк. Әдилә Закирова, Әлмәт. Сәлам, дуслар, куш абыгыз. Дөресен генә әйткәндә, миңа хәзер чыгыш ясау бик авыр, чөнки монда минем ике яраткан җырчым утыра. Кем Филүс белән Раязны ярата, куш абыгыз әле. Раяз абый сез Филүскә, Филүс абый сез Раязга куш абыгыз. Но кызганычка каршы, аларның өчесеннән буйдак ул Гамил Әсхәдулла гына, шуңа күрә минем чыгышым күбрәк сезгә булыр, Гамил абый. Рәхмәт. Anladыңмы? Хәзер мин үзем Мунча ташы концертларына йөри идем бәләкәй чактан ук. Һәм әни әйтә, кызым, Гамил Әсхәдулла әле буйдак, син әйбәт кенә әзерләнеп кил, концертка миңа ни токмачлар кисеп бара иде. Һәм мин шулай токмаш кисеп утыра идем залда. Ләкин кызганычка каршы, концерттан соң Гамил абыйга кергәч, ул әйтте, бу синең токмачларың көянтә кебек, мин андыйларны ашамыйм, шуңа күрә миңа юка гына кисәргә кирәк иде. Ә без әлбәттә токмашны алай юка гына кисмибез шул. Без бүрәнә кебек кисәбез ул токмашны, чөнки без ашарга яратабыз, без авыл кешеләре һәм күп итеп бүрәнә кебек токмачларны кабып кына ятабыз без. Шулай итеп, әни бер көнне миңа маймылап кайтты. Бу Гамил Әсхәдулланы әгәр ризык белән кызыктырып булмаса, әйдә син аны хайваннар белән кызыктыр, диде инде. Һәм мин ул маймылны залдан соң, менә концерт бетте дә, ул маймыл белән кирип киттем сәхнә артына, һәм хәзер ул маймыл Гамил абый белән гастрольләрдә йөри. Ничек аны хәлләре, Гамил абый? Өйләнмәгән һаман. Аның бүтәкәсе көймәдеме соң әле сезнең белән йөреп? Бүтәкәсен алдырдык. Яра, сәлам әйтегез аңа, яме, Гамил абый. Аны кайтарасы булыр инде бер вакыт, яме? Аты сез аны кармагыгызга тотып алдыгыз да, аны әни көтә иде. Бик зур рәхмәт, кыш алкышлар Әдилә Закирова.
Менә әйтәләр бит юмористлар егетләр генә дип. Менә кызлар да бар. Алар сирәк булса да, ләкин алар бар. Ничек сезгә Әдиләнең чыгышы бәлки авыррак та булгандыр. Камил абый, сездән башлыйк әле. Менә монда сезгә күбрәк игътибар булды. Кыз баланың сәхнәгә юмор белән чыгу уже үзе бер геройлык. Әйтегендә үзенчә шаяртты ул. Дөрес теманы көйләгән, безнең белән аралашып. Ну, молодец, кыз балага миңа калса яхшы. Ишле. Ишле, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Филус Алға. Бары тик алға. алга. Алга. Рәхмәт. Рәхмәт кыска гына, матур гына. Раяз. Булдырды. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт безнең жюри әгъзаларына. Бик матур кыска гына җавап бирделәр. Әдиләгә без уңышлар телибез һәм сәхнәгә киләсе конкурсантны чакырабыз. Ютазы егете Фаил Баязитов каршы алыйк. Бәйсәләм! Бәйдәй алкышлап алыйк. Мин инде бүген үземнең дусларым турында сөйләрмен. Менә Илшат дустым белән бергәләшеп, дуслар турында әңгәмә корырбыз, яме? Шулай. Менә минем беренче дустым, ул инде Мантык. Мантык. Манкырт дип тә әйтәбез, мантыктык та дип әйтәбез инде. Ул непонятно, кем дип әйтсәң дә шул бер төрле бер аңлаешсыз бәндә булып чыга инде ул. Илшат, менә икенче дуст турында нәрсә диярсең? Ул кәләпүш, кәләпүш дуст. Ул бер башка менеп атланса, 50 сум җибәрдә 50 сум җибәр ул. Кәләпүш аңна бетереп булмый ул егетне. Инде менә икенчесе турында нәрсә диярсең соң? Кем ул безнең теге буйдак егет? Буйдак. Гамил абый нормальный егет бит инде. Нормальный егет, жюрида менә Аллага шөкер. Әйдәманы дип әйтергә кирәк жюри әгъзаларының. Инде ләкин аңа да карамастан менә алмаштыра бармыйсың, сизәсең бит бармаганын. Киләсе иптәш егетнең кушаматы кендек, чөнки аның эчендә дә тоже җин чүпчәр җыела. Дисәрмен шулай атадык. Ләкин аңа да карамастан бер дигән егет. Атаказ турында әйтеп тә тормыйм инде, чөнки атаказны беләсезме? Мин сезне жәллим. Чөнки әлеге ярар, атаказ ул җайлы иптәш егет, чөнки теге артык ачуын китерә башласа, аңа дидең, сул кайтып китте. Яхшы. Инде кабак бар безнең. Кабак иптәш егет кабак. Гадәттә менә шәһәр егетләре бит инде зур шәһәр егетләре ул кабан, авылныкы булгач кабак. Шул авылның фантазиясе шуңа гына җитте. Яхшы, әйдә брат, икенче белән таныштырабыз. Икенче егет пияла. Нигә пияла? Чөнки клубка чыккан сайын аны чәчәләр постоянно. Шуңа гына пияла дип куштык. Яхшы. Булды, рәхмәт. Фаил Баязитов. Менә шундыйрак алды юл, дигән кушаматлар турында хәбәр сүздә. Ничегрәк сезгә? Нинди кушаматлар беләсез? Молодецме, Фаил? Ничегрәк кирәк аңа? Но, мин әйтер идем, монда бит ниндидер бер тарих юк, монда ниндидер тормыштан алынган бер төрле нәрсә юк. Монда дус, монда сүзен әйтә дә дус, шундый дус. Мәзәк белән бәйләргә кирәктер дип уйлыйм. Тарих булмады сезгәчә. Бик бу кадәр эксперт түгел, но аз гына бит инде юмор итәргә була. Бер юморы булды. Сезнең кушаматыгызны ичегә юморсыз диде. Шул. Нормально, әйбәтә, рәхмәт. Инде юмор белгече Раяз. Бер момент кына булды, бер дус пыяла клубка чыкканча кишек. Менә икәү булды, все. Больше әйтеп булмый. Рәхмәт. Искә төшерәм, бу бик авыр жанр. Шулай бит инде, Камил абый. Оржан дип алдан чыкканнар, мине куркыныч эшләделәр. Бу җайлы хитрый ход. Хитрый ход, Тапкан бу. Ләкин аны шут кенә хуп айткан булсам, ход әйбәт. Иптәш малай барса да сүзгә туры килә. Мәсәлән, кабак мәсәлән бер көнне шулай иттек, кабакны арттырга була. Бәйләп китеп. Тел байлыгын бераз арттырасы бар. Бик зур рәхмәт безнең жюри әгъзаларына, бик зур рәхмәт безнең конкурсантларга. Хөрмәтле тамашачылар, инде без турыбызның икенче өлешенә күчәбез һәм дә сәхнәдә телевизор барга килде. Экрандан ниндидер кинодан яисә мультфильмнан изекләр булачак. Конкурсантларның максаты шушы кинодагы булган рольләрне бер-бире белән бүлергә һәм дә шушы рольләрне тавышландырырга. Әйтегез әле беренче конкурсантларны сәхнәгә каршы алыйк, чакырыйк. Динар Саляхов, Дмитрий Баранов. Каршы алабыз.
Егетләр, сезнең каршыгызда танылган совет киносы Иван Васильевич меняет профессию. Һәм ике тип роль. Берсе Иван Васильевич, икенче профессор Шурик. Кайсыгыз Иван Васильевич, ягъни патша, кайсыгыз Шурик? Мин Шурик. Мен Иван Васильевич. Киттек, егетләр, уңышлар. Ассаламуалейкум, әзерләдеңме? Мин сораган нәрсәне? Дмитрий Васильевич, бирер мин сиңа әзерләгәнмен. Самогон ишергә, уразага кирдек бит. Так, нәрсә булса ватыл? Менә бит инде алда, кая, әзерме? Ничә ширек әзерләдең? Васильевич, нәрсә эшләдең син? Бу бит ни? Балта. Нинди балта? Утын яра торган балта. Нинди утан? Эшем яна бит инде әзерлә дидем. Васильевич, Дмитрий Васильевич ишергә ярамый. Түз, менә бетә ураза рәхәтләнеп шимерсең. Мин крашен, минем уразам юк. Ничә крашен? Крашен бу. Тагда менә сөт. Әйбәт. Süt, крашеннәр süt ярата. Юк, яратмый инде крашеннәр. Каян süt яратсын? Менә ул. Менә бит синдә кеше молодец. Калган иде. Әйдә менә килка бар, ни бар, колбаса бар. Так, давай, сезнең өчен, безнең өчен. Но мин тотмыйм, яме? Мин тотмыйм. Ашылама ярамый. Ну, сезнең хөрмәткә инде кем фильм сәйтмеш, ой, кем әйтмешли. Бәлкем Давай, ураза өчен, крашеннәр өчен. Аллам сакласын. Мин ашыйм гына. Бик зур рәхмәт, егетләр. Исереп беткәнче, әйдәгез. Туктатыйк, ике яктан басыйк. Менә шундыйрак рольләр чыгардылар, димәк. Минемчә бик ошады, жюри әгъзаларына ничектер. Менә егетләр бик кызыклы рольләр башкардылар, бүлделәр бер-берсенә. Раяз Фасихов. Монда бик теге әшәке рәктә миңа кызык булды инде. Действительно уразада эчмибез. Ураза өчен крашеннәр эчә дип әйткән икән. Худай, мин андый нәрсәләрдән теге бик кызык җегетләр. Кыскача кызык, күңелле таптыгыз сызанын, юлын минемчә бик күңел булып чыкты. Молодцы. Ничек тандемнары әйбәт килеп чыктымы? Бер-берсен белдертмәделәр. Тандемнары полный Excel абзый. Бик зур рәхмәт, Excel. Мин шуны гына сөйләсәм, сез элек бер-берегезне белә идегезме? Сезгә бергәләп эшләсәгез дә киләчәктә миңа калса бик шәп булыр. Бик яхшы тандем килеп чыгыр. Егетләр әле генә чыкты, беренче тапкыр гына менә күрделәр нинди задание һәм дә чыгышларын ясадылар. Камил абый. Инде булдырасыз җегетләр дип әйтәм, чөнки ни прямо җанны биреп эшләдегез, туры китереп. Молодцы. Бик зур рәхмәт. Динар Салахов, Дмитрий Баранов. Безнең беренче конкурсантларыбыз, без сәхнәгә чакырабыз киләсе конкурсантларны. Безнең дуэт ул да булса Адилә Закирова, Фаил Баязитов. Каршы алабыз. Димәк, сезнең каршыгызда танылган мультфильм, мульткино дип әйтсәк тә була, Шрек һәм дә рольләр, берсе ишәк, берсе Шрек. Кайсыгыз ишәк, кайсыгыз Шрек? Мин Шрек. Ну, мин ишәк булам. Уңышлар, киттек. Так, ишәк. Әйдә минем арттан киттек. Мин ишәк булгач та синең арттан барырга тиешме, не? Мин монда карале, миңа карале. Бик конечно барырга тиеш, ЗАГСка бардым бит әле. Так, ой, ялышрак әйттем ахырысы. Ишәк. Мин Әйдә. әни янына киттем, О, яме? Хәзер безнең бу- әниебез килә. Менә аның белән сөйләшерсең. Минем әни ишәкне хәтерлисеңме син? Давай, Ә? туктатма, җибәр мине. Киттем, анан килә икән, всё. Мин димәк өйдә юк, сөйләштек бит инде без, гаражда торам дип. Менә гел минем әни килгәч, син әллә нишли башласың? Инде кая киттең? Ну, менә аңна син, аңна. Безнең өйдә бер генә кровать. Син ярар, әни белән мин ятармын. Нинди проблема? Вот именно мин син анаң белән ятармын дигәнем бит. Син ярар, мин китеп торырмын ату. Кая киттең соң? Әйдә, кире кайт әле. Ну, белмим дә инде хәзер уже. Юл бит анаңны да күз алдына килде дә уфалла, юк, лучше синең белән ятам. Бәттәш, мин шул әнинең кызы бит инде. Мин дә ярый сиңа, әйдә. Кая киттең? Ну, соң син дә куркыныч инде, шуңа күрә әйтәм. Син ярар, матур ишәк күргәнең юкмы синең? Ну-ка, карале, бу яктан карап кара, ну-ка. Так, всё, йом авызыңны. Давай, бар, менә маска. Нинди маска? Монда бит урманда коронавирус юк. Мин нәрсә? Коронавирус кашаган бит, аны кулакларны күрмәдеңме әле? Бәттәш, син өйләнгәндә үк коронавируслы булгансың икән ни? Шуңа күрә туй буе бөтен кеше антисептик ичеп чыкты бит, күрмәдең, хәтерләмисең моны. Юк, шул хәтерләмим. Ярар, әйдә кирик инде, яме? Әни килде анда, әйдә. Бик зур рәхмәт.
Фаил Баязитов, Адиля Закирова бик матур гына рольләрне бүлделәр бер-берсе белән һәм дә егетләр кызлар килгәннәр менә ике яктан. Бик матур бүлделәр. Шулай ук теманы ир белән хатын темасын алдылар. Бәлки бу җиңелдер. Ни өчен белмим. Жюри әгъзаларына ничек ошадымы, ошамадымы, шуны сорыйк. Килүс. Фаил Адиля, ну, мин респект дип әйтәм. Беренчедән моны караган ба? Айы. Ну, әлбәттә бу таныш инде бу мульткино. Аны беләләр. Юмористлар турында сүз бара, мин турында түгел. Һәм дөресен әйткәндә, бик авызын теге неге озвучкага теге ничек булды әле озвучка Тавышландыру. Тавышландыру туры килеп торды. Шуңа күрә миңа калса бик кызык кына уйнадылар. Миңа ошады. Бүтән артык сүзем юк. Рәхмәт. Импровизация көчле булды. Рәхмәт. Раяз Фасихов нәрсә дип уйлый? Миңа да бик ошады. Әле алар теге авызларында рольлер теге туры китергә тырыштылар, кем сөйләгәндә кем, шул вакытта уйлап бетергә кирәк бит әле. Нәрсә әйтерез бикән бит, ул теге ир белән хатын темасын алдар да развивать итәргә тырыштылар, бик кызык булды. Мин анаң белән ятырга уйлаган инде. Мин бит коронавирус диел тагын. Синең анаң белән ятырым дигән, безнең карават берәү генә ишти менә үтерде. Шуңа күрә әйбәт, респект. Рәхмәт. Гамил абый. İkisi de malası, alır dürüst yol aldılar. Именно ир хатын һәм әби. Шуңа күрә бик матур. Аларга таныш тема шуңа кирделәр, киттеләр, ирәхәтләнеп yüzdеләр. Молодцы. Димәк, инде жюри әгъзалары киңәшләштеләр һәм дә үзләренең вердиктларын әйтергә әзер. Без сүзне жюри рәисе Гамил абый Аскалыга тапшырабыз. Зур рәхмәт. Без менә бик матур гына чыгышлар карадык җегетләрнең, кызларның. Бик шады. Бу балаларда, бу җегетләрдә, кызларда ниндидер сәнгатькә тартылу, юмор жанрына кирип китәргә барсының да талантлары бар. Ләкин безнең проект буенча инде шулай Кемдер китергә тиеш? китәргә тиеш һәм без менә сөйләштек тә безнең проектны Фаил ташлап китә. Кызганча каршы безнең проектны Фаил Баязитов калдырып китә, ә инде алдагы этапларга узган егетләргә, кызларга бары тик уңышлар теләп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең рәхмәтләребезне Кабат Татнефть хәйрия фондына әйтәсебез килә. Шулай ук Мунча ташы татар эстрада театрына, Flint Production компаниясенә, безнең сәхнәбезгә, ягъни театрны Булаки театрына. Ә инде без сезнең белән саубулашабыз, сезнең белән булды мин, Илшат Исхаков һәм мин юморист 3нче сезон тапшыруы. Сау булыгыз, пока-пока, киләсе чаршыларга кадәр.